Gülnaz selam. Туған күнің белән сине. Сәлам, рәхмәт кызлар. Сез бүген киләсездер бит? Көтәм. Әлбәттә киләбез. Адресыңны җибәр. Күзләрең тулы сер синең, йылмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтә телеп. Күзләрең тулы сер синең, йылмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтә телеп. Яндырма йөрәккә йөне, үзмәлә үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәлә үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне. Сагындырма да сине юкка, син бит минеке түгел, берсә дә түгел икәнен, барыбер ярсый күңел. Сагындырма да сине юкка, син бит минеке түгел, берсә дә түгел икәнен, барыбер ярсый күңел. Яндырма йөрәккә йөне, үзмәлә үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәлә үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне, синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне. Оныттым инде дигәндә, киләсең дә чыгасың. Әйтегезче, кемнәр белә кавыштыру чарасын.